Göklerimiz ayaz, illerimiz tыныш, turmuşumuz emin olsun. Endi 15-ci taqdir biz sizni менә безнең бәйгедә күрергә без бик шатбыз. Әйдәле апай, өрәк, син артыгын бірләндір, алма, туп-туры тұр, тыз ұтыр, яқшы ұтыр. Ни газаплысын болай син, мин әле бик кечкенә. Мин торам болында, урманда, ойнаймын, очамын, якты көн булганда. Гөрләп эшли татар мәктәпләребез, рус мәктәпләрендә укыган татар балаларыбыз һәм рус мәктәпләрендә укыган рус балаларыбыз безнең татар телен сайлап яратып өйрәнәләр һәм безнең барлык чараларыбызда да катнашалар. Кич белән качак укыйлар, тыңлыйсың төрле китап. Кайсысы көйсез була, һәм кайсысы көйле китап. Еласаң да, елагансың кешедән качып кына, яраларыңа сипкәнсің май түгел, балчык кына. Үз исемемнән шушы олы бәйрәм белән тәбрик итәм. Абдулла Тукай татар халкы өчен кем ул? Бик аз яшәп, шиксез зур хезмәтләр калдырган, халкыбызга гаҗәеп зур хезмәт иткән, күп хезмәт иткән бөек шәхсебез. Абдулла Тукай бүйек. Мондый шәхесләр 100 елларга бер генә туа дип әйтәләр. Инде менә 140 ел үтеп бара. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләгә, халкыбызга мондый зур шәхесне әлегәчә бүләк иткәне юк. Иншалла, шанабыз, Аллаһ Тәгалә безне бу бәхеттән мәхрүм итмәс. Бүген бәйрәм. Тукайыбыз һәр туган көнендә татар халкы яшәгән һәр бер төбәккә әйләнеп кайта. Халкыбызга бәйрәм ясый. Менә бүген ул сезнең җирлектә.